Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Солкынар куркыныч, ләкин барысы өчен түгел, һава торышы белән чалларның планнары ничек үзгәрде? Ярдәм күрсәтәчәкләр, автобазарның зыян күргән арендаторлары белән Татарстан икътисад министры Чаллы мэры башкарма комитет җитәкчесе очрашты. Солкыннар куркыныч, ләкин барысы өчен түгел. Бүген Чаллыда -30 градус теркәлде. Башлангыч сыйныфлар һәм 5-9 сыйныф укучыларына белем бирү учреждениеләренә килмәскә рөхсәт ителә. Ләкин кайберәүләр дәресләрне калдырмаска булганнар. Чалларның планнарын ничек үзгәртүе турында безнең беренче материалда. Мәктәпләр штат режимында эшли, ләкин балалар саны сизерлек азрак. Дәресләр график буенча бара. Укытучы сүзләренчә, балалар саны аз булу сәбәпле дәресләр индивидуаль режимда уза. Бу балаларга теманы үзләштерергә ярдәм итә. Сыйныфта 32 бала. Бүген килде 5. Алар бик теләп килделәр. Шалтырата без киләбез дип үзләре үз ниләре белән теләге белән килделәр. Дополнительно эшләргә. Яхшы билгеләр артыннан 9 сыйныф укучылары да килгән. 26 укучы урынына бүген парта артында 13 укучы утыра. Мин 9 сыйныфта укыйм, без экзаменлар язабыз, шуңа күрә мин мәктәпкә йөрим. Автомобиль юллар предприятиесе хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, салкын булуга карамастан кар җыю һәм яңа ел бизәлеше буенча эшләр дәвам итә. Дорожные рабочие, у них один вид работы, у электриков условных, те, кто занимается гирляндами, они работают пальцами, руками, так скажем, на таком морозе, сами прекрасно понимаете, это делать очень тяжело. Но мы со своей стороны максимально пытаемся облегчить их труд. Мы на Затлыке поставили палатку, поставили там, сейчас привезем печку-буржуйку. Марат Анисимов хәбәр иткәнчә, суыкларда юлчыларга кайнар ризык һәм чәй китерелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ярдәм күрсәтәчәкләре автобазарның зыян күргән арендаторлары белән Татарстан икътисад министры Чаллы мэры башкарма комитет җитәкчесе очрашты. Исегезгә төшерәбез, 2 декабрьдә гараж 500-та коточкыч янгын булды. 100-гә якын павильон янды. Эшмәкәрләр товарсыз һәм документсыз калган. Алар очрашуда нәрсә сораганы, бу турда безнең алдагы материалда сөйләрбез. Зыян күрүчеләрнең инициатив төркемен мэриягә чакырдылар. Онда алар үзләренең борчуларын сөйли алды. Мәсәлән, алар ташламалы кредит бирү мөмкинлеге турында белергә теләгән. Автобазар эшләячәкме, аренда хакы белән нәрсә булачак һәм башка күп нәрсәләр. Если возможность будет помочь людям, которые имеют хронические заболевания, дорогостоящие препараты для покупки их или предоставления, так как люди, многие остались без средств существования. Мы еще являемся производителями, поэтому мы отшиваем и продавали. То есть мы лишились товара полностью. Цех швейный у нас, конечно, уцелел, он находится по другому адресу, а магазин с товаром полностью сгорел. Поэтому, что может быть, город поможет как-то встать на ноги. Башкарма комитет җитәкчесе автобазарда эшләрнең нинди төрләре алып барылуы турында хәбәр итте. Восстанавливаются сети газоснабжения для того, чтобы подать газ и пустить тепло. И сегодня восстановлена подача электроэнергии. Так вот сейчас ведутся работы по пуску тепла в здании 1600 квадратных метров, которое находится в той части, в дальней части. Майданнарга килгәндә эшмәкәрләргә автобазарда һәм башка сәүдә комплексларында павильоннар тәкъдим иттеләр. Мы готовы предоставить места в аренду. Мы сегодня располагаем площадью до 1000 квадратных метров. Сделаем скидку и арендные каникулы до 2 месяцев. Министрлык ташламалы финанс ресурслары бирү буенча карар кабул итәргә әзер. Для субъектов малого и среднего бизнеса разработан специальный льготный микрозайм фонд поддержки предпринимательства. Сумма до 5 миллионов рублей со сроком до 36 месяцев с предоставлением отсрочки по уплате основного долга до 6 месяцев. То есть вы в течение 6 месяцев, полугода
основное тело этого займа не платите, Процент ставкасы 1%. Спикер хабар иткенче, ставканы тоғыда озырақ қойып болмай, чөнки ул дәүләт акчасы. Министрлык кредитлар һәм заемнар буенча поручительныкы 70%-ка кадәр үз өстенә алырга әзер. Үз мәшгульләр өчен аерым продукт әзерләнгән. Аларга шулай ук шартлар буенча 500 меңгә кадәр кредит бирелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яраланган булсалар да иптәшләрен беләдә калдырмыйлар. Хәрби хезмәткәрләр безнең төшерү төркеменә фронттагы тормыш турында сөйләделәр. Сугышчылар әйтүенчә, 1 ел эчендә алар чын мәгънәсендә туганлашкан. Шуңа күрә алар һәр яклап ярдәм итәләр һәм бер-берсенең гомерләрен саклап калалар. Джексон кушаматлы хәрби хезмәткәр өлешчә мобилизация барышында фронтка чакырыла. Ул агымдагы елның гыйнвар аенда булган вакыйгалар турында сөйләде. Когда мы попали под тяжелейший обстрел артиллерии, то есть был ранен я, были ранены мои товарищи, но даже будучи раненым, то есть я смог оказать первую помощь своим товарищам, то есть да, перебинтовал, наложил жгуты, вколол обезболивающее, вызвал подмогу, то есть эвакуационную группу. Эвакуационная группа подошла, то есть оказали первую помощь мне и нас эвакуировали. Шоулы Джексон ярдәме белән 3 хәрби исән кала, а Кондор сугышчан иптәше турында сөйләде. Башта аны югалткан дип санаганнар, нәтиҗәдә ул әсирлектә булган. Ролик выложили сами украинцы. Мы увидели в сетях его, то что да, действительно он фамилию, имя, отчество назвал, был перемотан глазами. Была радость, что думали, без вести уже все, 100% человека потеряли. И большая радость вернуться домой. Просто от него тоже не зависело, он попал в плен в бессознательное состояние. Ул инде иректә, сугышчан дуслары иптәшләренең исән калуына шат. Хәрби хезмәткәрләр Чаллы һәм гомумән шәһәрнең битараф булмаган кешеләрнең ярдәмен тоюларын билгеләп үттеләр. Город Набережные – это самый лучший город, который помогает, реально помогает своим военнослужащим, которые находятся там. И от других городов поддержки такой нету, как от Набережных. Сугышчылар үз хезмәтләре турында шәһәр мэрына Мәгъдиевка да сөйләделәр. Бу аның хәрбиләр белән 16нчы очрашуы. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, кайбер мәсьәләләр өстәмә матди техник тәэмин итүгә кагылган. Это касается транспортных средств, это касается запасных частей, это касается специальных средств, тепловизоров, дронов, антидроновых оружий. Безусловно, мы откликаемся на все эти просьбы, находим финансовые ресурсы. Шәһәр хәрбиләргә шифлык ярдәме күрсәтә. Моннан тыш Россиянең яңа төбәкләрендә тынычлык өчен гуманитар ярдәм җыя. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме алар уңайлы. Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшендә дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимней. Качество очень хорошее. Советую. Кышкы аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь.
Беларусь ойек киімдер күргезмесі Муса Жәлел проспекті 55Б үзәкірет сәуді үзәгі әлікігі балалар дүниясы бинасы 10-ші бөлік адресі бойынша эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Приглашаем посетить многоотраслевую выставку «Форум Челны-Экспо» с 14 по 20 декабря. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 декабря. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Кукуруза консервированная 69,90. Это победа!